Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Сезнең белән кабаттан мин Радик. Тагын бер җырга разбор эшләргә булдым. Комментарийларыгызны укыдым да, анда ышанам дигән җырга разбор эшләргә кушкансыз, һәм инде мин шушы җырга разбор эшләргә булдым. Нәрсә әйтәсе килә, дуслар, бу җырны инде мин беренче тапкыр үземнең әбидән ишеттем. Авылга кайткач, өстәл артында бераз утырганда шушы җырны җырлаган иде. Һәм минем күңелгә бик тә охшады, бик тә яратып кабул иттем әбинең җырлаганын. Үзебезгә кайттым да инде Казанга, тиз арада уйнарга өйрәндем. Сүзләрен ятладым. Аннары Instagram челтәренә һәм YouTube каналына урнаштырдым. Һәм менә шулай. Сезгә дә шушы җырны өйрәтәсем килә, әйдәгез өйрәнеп карыйк. Мин потому что беләм, безнең килеп чыгачак. Стремление кирәк, цель, желание, терпение. Шулар барысы да булса, бөтен әйберләр килеп чыгачак. Һәм әлбәттә гармун кирәк. Яраткан гармун. Шул, әйдәгез башлап карыйбыз. Озын сүзнең кыскасы. Проигрыштан башлыйбыз, дуслар. Әйдәгез. Так, 7-нче клавиш кнопка. Тагын ничек әйтәләр моны? Кемдер клавиша ди, кемдер кнопка ди, кемдер тел ди. Ничек кенә әйтәләр инде. Аңлагансыздыр инде. Куплет. И припев. И озактан, 3-нче куплеттан соң шундый ни дә бар. Ышанам. Проигрыштан башлыйбыз. Куплет. Припев. Так, и 3-нче куплеттан соң ышанам дигән җире. Ышанам дигән җиреннән уйнап китәргә кирәк, шушылай иттереп.
Тапшырышларга килгәндә, шулай ук припевны кабатласагыз була, үзегез теләгәнчә инде. Шу. Так, и менә шулайрак. Дуслар, әгәр дә сезгә охшаган икән минем видео уроклар, видео разборлар, лайк куярга онытмагыз, комментарийлар язарга онытмагыз. Мен инде язган һәрбер сообщениегә ответ бирергә тырышырмын. Барыгызга да уңышлар. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга чаклы. Физкульт привет. Пока.